Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Алар бу очрашуны 2 елдан артык көтә. Сәт күз алдына килде. Шаплаган мизгелләр, бүтән гаилә бергә җылган мизгелләр. Саугып кайткан Аделинаны Алия Хәйретдинова да каршы алды. Мундай техниканы биредә һәм совет киноларындагына күреп була. Моторы 62 года үзенек тәгәрмәш. Леногорск районында яшәүче ничек итеп үзенчәлекле мотоцикллар коллекциясе җыйган Фирүзә Хәмидуллина. Үткәннәргә кайту. Бу пакетка кыш бабай бүләкләр салып, каратайды балаларга. Совет чорындагы яңа елга багышланган күргәзмәдә Илгиз күрүктә булып кайтты. Менделеев қаласында традицион Рождество ярминкасы узды. Барысы да бunda күңелләшергә, ял итәргә, тәмле әйберләр сатып алырга килделәр. Аның үзенчәлекләре хакында Илшат Аюпов. Бүген православие динен тотучылар төп бәйрәмнәрнең берсе Рождествоны билгеләп үтә. Аны төнлә Татарстанның 298 гыйбадәтханәсендә каршы алдылар. Иртәдән кунакка йөрү, мул табын әзерләү кебек бәйрәмнең иң күркәм мизгелләре башлана. Татарстанлыларның Рождествоны ничек каршылавын, авылларда борынгы йолаларның ничек саклануын Фәйрүзә Мәҗитова күрде. Рождество алдыннан төнге гыйбадәт. Быел Казандагы төп бәйрәм тантанасы Никольский соборында узды. Аны быел беренче тапкыр Татарстан һәм Казан митрополиты Кирилл алып бара. Благодарим Бога. Бу тылсымлы бәйрәм барысына да мөгъҗиза телисе килә. Аны бар кеше дә эзли. Чынлыкта исә үз йөрәгеннән ачарга һәм мөгъҗизаны кабул итәргә кирәк. Рождество Гайсәнең туган көне. Ул 7 гыйнварга каршы төндә җиргә иңдерелгән дигән ышану яши. Мөгъҗиза булган вакыт дип кабул ителә. Ширкәүгә килүчеләр бакыйлыкка күчкән туганнарын искә алып шәм куя. Дин кардәшләр бер-берсенә иң изге теләкләрен җиткерә. Тормыштагы шушындый чараларны калдырырга ярамый, моны күңел белән тыярга кирәк. Гайсәнең дөньяга килү тарихын ширкәүдәге экспозицияләрдә күрергә мөмкин. Һәр җир чыршылар белән бизәлә. Шәһәрдә дә, авылларда да бәйрәм киләве уза. Ул төнге 3нче яртыга кадәр дәвам итә. Питрәч районының Крәшен Сәрдәсе авылында Рождествога иртәдән әзерләнәләр. Өй мурҗасыннан төтен чыга. Димәк, мичтә табынга тәмле бер пешә. Бу бәйрәм хөрмәтенә Христосның туган көне дип. Рождество көнне һәр Крәшен өендә таба исе чыгарга тиеш диләр бу авылда. Тиздән 84-ен тутыручы Ольга әби бу йортта иң олы кеше. Бәйрәм табынына тәм-том пешерүне дә үз өстенә алган. Табада куймак пешә. Аның белән үзләре дә сыйлана, борынгы гадәт буенча мал туарга да ашаталар. Бәйрәм олы көндә алып кайткан ризык белән сарыгына бәрәнне каптырса, инде ул исән-сау булып җөрергә тиеш, үсәргә тиеш. Бәйрәм көнне хуҗабикәләр милли бизәкле киемнәрен кия. Киенеп, бизәнеп, йорт саен кирип йөрүче балаларны каршылыйлар. Балалар, бик рәхмәт сезгә. Әзерләп торабыз, акчаларны җыеп торабыз. Акча бетсәйн, бала-чага күп күрсә, конфетлар, шоколадлар, шундый әйберләр бирәбез. Бу көнне күршеләр бер-берсенә кунакка йөри. Бәйрәм ашы җыр белән дәвам итә. Ничек килдегез безгә, батмаенча диңгезгә. Без яшәрә вакытта ла бик искә алу дигән нәрсә юк иде. Менә соңгы арда көчәйеп китте. Семья белән, туганнар белән, күршеләр белән шулай бәйрәмнәр итәбез инде. Бүген кунакларны Раифа монастырida кабул итте. Рождество көнне монда сәфәр кылучылар бермә-бер арта. Православие динен тотучылар да, мөселманнар да килә. Монда боздан сыннар ясалган, балалар өчен тау-шу урыннары корып куйганнар. Һава торышы да бик әйбәт, бик матур. Безнең кеше җал итә. Бик шатланам бу җиргә килгәндә. Бик тыныч монда. Рождество мөгъҗиза көтү һәм яхшы гамәлләр эшләү чоры. Фәрүзә Мәҗитова, Наталья Мезина, Йолдыз Халиуллина, Ринат Сафин, Вадим Илларионов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов христиан дине тарафдарларын котлады. Рождество кешеләр тормышын тылсым һәм ихлас сөенеч белән бизи. Бу бәйрәмдә без борын-борыннан туплана килгән рухи хәзинәләрнең ни дәрәҗәдә кыйммәт булуын ачык тоябыз ди ул. Үз котлавында президент күтәренке кәеф, тынычлык һәм иминлек тели. Мәгълүм авырлыклар һәм югалтуларга да карамастан, узган елда православие динен тотучылар иглек һәм шәфкать юлыннан тайпылмадылар ди президент. Котлауда Мәрьям ана Казан иконасы ширкәвен торгызу эшләре тәмамланып килү турында да әйтелә. Яңа елда дини тормыш әһәмиятле вакыйгаларга, зур казанышларга, олы җиңүләргә бай булыр дип ышанычын да белдерә.
Россияда котлаулы авырулардан интегүче балалар өчен ярдәм фонды булдырылды. Әлеге буйрыкка Владимир Путин кул куя. Фонд сирәк авырулары булган һәм авыр хәлдә калган сабыйларга кыйммәтле дарулар сатып алырга, тернәкләрне узарга ярдәм итәчәк. Владимир Путин билгеләп үткәнчә, фонд счетына кереме 5 миллион сумнан артып киткән кешеләрдән алынган салым акчасы күчереләчәк. Дөньяда мөгъҗизалы хәлләрдә була. Байлар сабасыннан Абдуллинар гаиләсе шуның ачык мисалы. 2 ел элек аларның кызлары Аделинага куркыныч диагноз куела — онкология. Гаилә барысы да Алла кулында дип аңа ышана. 40 миллион сум акча җыела. Сабыйны әнисе белән бергә Германиягә дәваланырга җибәрәләр. Вакыт уза, дәвалану нәтиҗәле булып чыга. Бүген төнлә Аделина куркыныч чирне җиңеп өенә дә кайтты. Аны туган ягы Сабада ничек көттеләр һәм аэропортта ничек каршы алдылар. Алия Хайретдинова дәвам итә. Батырын шариклар. Алла бирсә, Дина апам кайта, бергә уйнарсыз, яме? Алар бу очрашуны 2 елдан артык көтә. 2018 елның августында Абдуллиннар ишеген кайгы җиле кага. Беренче балалары Аделинага онкология диагнозы куялар. Тормыш туктала, өмет өзелә. Шул чакта Германия табиблары коткара алабыз дип ышаныч бирә. 40 миллион сум акча кирәк. Аны бертөкләп җыялар. Кыз язмышы берәүне дә битараф калдырмый. 2 ел Мюнхендә дәваланып уза һәм ниһаять алар Татарстанга әйләнеп кайтачак. Алар кайтышына уенчыклар, шарлар да әзер, иң мөһиме туганнары зарыгып көтә. Йөрәк сикерде инде сразу күз алдына килде. Кочаклаган мизгелләр, бүтән гаилә бергә җыелган мизгелләр. Бик шатландым. Һаман әле шаны бит алмыйм. Шул кызга мизгелгә булса да кайтканнарына. Кызларым кайтышка, Алина белән Аделина кайтышына. Шулай тырышабыз. Аделина белән әнисе Алинаның кайтасын гаиләләре бер генә көн алдан белә. Йокылары кача, шатлыклары белән аларга ярдәм иткән һәр кем белән уртаклашасыбыз килә. Алар бит 2 ел элек бер кайгыны да җырдагыча 5кә бүлделәр. 2 елдан артык көттек. Бүтән ил белән ярдәм иттеләр бит инде. Аларга Ходай бала хәсрәте бирмәсен, авыртмасыннар. Безгә балага ярдәм иткән бүтән кешеләргә бик зур Германиягә әле кабат китәчәк. Аделина профессорларның күз уңында булырга тиеш. Шундый озак дәваланганнан соң кечкенә кызның организмы башка вирусларга каршы торырга әзерме, юкмы, шуны карыйлар. Әмма иң авыры артта кала. 3000 километр ара булуына карамастан, мин иремнең, туганнарымның поддержкаларын сизеп тордым. Аларның поддержкалары белән без шушы авыруны җиңеп чыктык. Авыр юлны алар кулга-кул тотынышып уза, кайгыны да, шатлыкны да урталай бүлә. Бүген алар мөгъҗизага ышанып яши. Ә мөгъҗиза нигезенә ышаныч, өмет, мәхәббәт салынуын шушы очрак раслый. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Без исә дәвам итәбез. Менделеевский каласында бүген Раштуа ярминкәсе узды. Ул гадәттәгечә әлеге шәһәргә нигез салучы Ушков утравында оештырыла. Уен көлке сату алудан тыш биредә онытылган борынгы ризыкларны да барлыйлар. Узган ел ул мичтә пешерелә торган кабартмалар булса, быел әлеге бәйрәм өчен балдан махсус кайнатыла торган эчемлек. Аны Илшат Аюпов татып карады. Раштуа ярминкәсе шушы урында быел 4нче тапкыр уздырыла. Моннан 150 ел элек килеп төпләнеп завод салган Ушков хөрмәтенә яңартылган парк хәзер халыкның иң яраткан ял урыны. Барысы да монда күңелләшергә, ял итәргә, тәмле әйберләр сатып алырга килделәр. Һәм инде рәхәтләнеп, биеп, ял итәргә килделәр. Bütün milletler var. Tatar'da, Rus'da, Çuvaş'da, Mağrı'da, Utmur'da biz barımız bir milletten tatlı bulup yaşayız, tatlı bulup işleyimiz, tatlı bulup jırlayımız, biyimiz. Бу бәйрәмдә гадәттәгечә ел сайын нинди дә булса онытылган ризык пешерелә. Раштуа ярминкәсе салкын көннәргә туры килгәнгә, элек бәйрәм өчен махсус ичемлек кайнатыла торган була. 1/4 часть, 1/5 часть меда, соответственно, и добавляются травы, которые прорастают в нашем регионе. Моннан 120 еллар элек аны аркага асылган махсус самавырдан ярты тиенгә сатып йөргәннәр. Бүген Визбитин дигән ичемлекне шәһәр музее директоры үзе әзерли. Аны быел 200 литрдан артык кайнатып бөтен халыкка тараталар. На здоровье, угощайтесь с Рождеством.
Искиткеч кайнар тәмле эчемлек, бал тәме килә. Һәм әйтүләренчә, биредә 20дән артык үлән кушылган. Концерт программасы 4 телдә бара. Русча, татарча, удмуртча, марыйча. Янәшәдәге күлдә балык тоту ярышы оештырылган. Авыллар арасында иң матур бизәлгән чана бәйгесе уза. Бик сөйнеп киләбез, уйныйбыз монда. И үзебезнең шәһәрне бик яратабыз. Моннан берничә ел элек кенә ташландык хәлдә булган Ушков утрауларын президент программасы буенча төзекләндергәннәр. Сегодня эта территория и зимой, и летом становится местом для отдыха. Барлык милли бәйрәмнәр дә хәзер һәр чак шушында уза. Әле федераль грант тоттык. Тирә-яктагы борынгы биналарда яңартылачак. Димәк, киләсе елгы ярминкә кунакларында төзекләндерелгән Менделеев шәһәре һәм Ушков утраулары каршы алачак. Менделеев шәһәреннән Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Раштуа бәйрәмнәрен кайда уздырырга? Әлбәттә, Казанда. Россия халкы шулай дип саны икән. Татарстан башкаласы Раштуаны уздыру өчен сайланган шәһәрләр исемлегендә беренче унлыкка кергән. Турстарт порталы мәгълүматы шуны күрсәтә. Исемлектә Сочиның Роза Хутор курорты, Мәскәү, Ленинград өлкәләре, Алтай, Ставрополь һәм Байкалдагы ял итү урыннары да бар. Ковидны ачыклау өчен бирелгән тест нәтиҗәсенең яраклылык вакыты узган дип Татарстанда 32 кешене Төркиягә җибәрмәгәннәр. Ялдан һәм акчадан ничек мәхрүм калмаска, бу хакта Реальное время сайтыннан укый аласыз. Узган тәүлектә Татарстанда коронавирустан 4 кеше үлгән, 67, 70, 75 яшьлек иратлар һәм 62 яшьлек бер хатын-кыз. Республикада коронавирус инфекциясе йоктыруның соңгы тәүлектә 89 яңа очрак ачыкланган. Россиядә 23 мең ярым авыруны теркәгәннәр. Шир йоктыручыларның күпчелеге Мәскәүдә 5 меңгә якын кеше, Санкт-Петербургта 3 меңнән артык яңа очрак ачыклана. Түбән Новгород өлкәсендә 400дән артык, Самар өлкәсендә 287, Башкортстанда 165, Әмәнә Чувашиядә 93. Биектау районының Алан Бәксәр авылында чыккан янгында кеше гомерен янгын турында хәбәр итүче җайланма саклап кала. 85 яшьлек ират көчле сигнал тавышына уяна. Үй эчендә куе төтен була. Җайланма тавышын ишетеп кергән күршеләре бабайны урамга алып чыгалар. Яшел Үзән районының Нурлат авылындагы янгында кичә 62 яшьлек иратның гомере өзелә. Узган тәүлектә Татарстанда 15 янгын чыккан. Ел башыннан бер атна узмады. Республикада инде 84 янгын очрагы теркәлгән. Аларда 10 кеше үлә, 4-се зыян күргән. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында янгынның сәбәбе ут белән сак эш итмәү дип аңлаталар һәм уяу булырган диләр. Әйдә Татарстан, бу атнадан безнең яңалыкларда яңа сәхифә башлана. Ул республикадагы үзенчәлекле авыллар, аларның күп милләтле халкы турында, аларның дуслыгы үрнәк булырлык. Әлеге материалларны без Татарстанда игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлыйбыз. Сюжетларда татар, рус, чуваш, мари, мордва һәм дистәләгән башка халыкларның үзләренә генә хас тормышын күрсәтербез. Алар исә дус тату яшәү серләрен ачыр. Республикадагы шундый үзенчәлекле авыллар белән әйдәгез бергәләп таныша башлыйк. Здравствуйте. Здравствуйте, Рами. Борынгыдан килгән горыф гадәтләребездән алып милли ризыкларга кадәр безнең яңа сәхифәдә барысы да булачак. Аны бу атнаның шимбәсеннән башлыйбыз. Без бергәләп республиканың үзенчәлекле авыллары һәм анда яшәүчеләр белән танышачакбыз. Әлеге салалар республиканың үзенә күрә бер кичкенә моделе кебек. Авыл жаралганнан бирле татар авылы инде, аны нигә татарлар торган? Беренче сәхифәне яңа ел алдыннан төшердек. Биектау районының Чыршы авылы. Аңа кырда үсеп утырган шул бердән-бер чыршы агачы янында нигез салалар. Вот отсюда и пошло это название деревни Чирша. Авылга кемнәр нигез салган, монда нинди милләтләр гомер итә, алар кайсы телдә аралаша, кешеләре ни белән шөгыльләнә. Бу хакта авыл аксакалларыннан да, яшьләрдән дә сорадык. Җомгага бер 7-8 унавда булабыз. Җомгага җөрибез. Кырман гайет вакытларында мәчет тула. До этого уже здесь уже жил. Безнең авылда Ринат Ибрахимов, Мәсхүдә Шәмсетдинова кебек шәхесләр яшәгән. Сюжетларның тагын бер үзенчәлеге авыл халкының дус яшәү серләре.
Шулай итеп безнең тамашачыларны Татарстанның үзенчәлекле авылларына сәяхәт, аз билгеле тарихи фактлар, милли ризык рецептлары көтә. Бу сюжетларда эшпишмакны Мария апасы пешерә, пилмәнне татар апасы бөгергә мөмкин. Алар минекенә, синекенә бүлми. Мондый кешеләрне, авылларны күргәч, ирексездән әйдә Татарстан диясе килә. Яңа сәхифәнең рус телендәге чыгарылышын бу шимбә яңалыкларында карагыз, татар телендәге сюжетлар адымнар тапшыруында тәкъдим ителәчәк. Рания Абдрахманова, Рамил Шәйдуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Казанның социаль көнкүреш музейында Совет чорындагы Яңа елга багышланган күргәзмә ачылды. Ул фронттагы Яңа ел дип атала. Монда Бөек Ватан сугышы чорында чыгарылган бик үзенчәлекле открыткалар тәкъдим ителә. Күбесенең 80 елдан артык тарихы да бар. Күргәзмәдә ул еллардагы Яңа ел бәйрәмен хәтерләтүче башка истәлекләр дә күрсәтелә. Аларны Илгиз Шакуров күреп кайтты. Шуларның арасыннан 1941 елгы открытка бу әле тыныч тормышны күрсәтә. Аннан соң менә открытка 1942 ел сугыш вакыты, монысы Кыш бабай, аңа да сугыш коралы биреп. Сугыш чорында Кыш бабай партизан да була, хәтта фашистларны да әсирлеккә ала. Заманасын инде Яңа елның тылсым ясе дә шундый. Мәскәүдә һәм Ленинградта чыккан 200 ләп открытканы музей фондларыннан һәм коллекционерлардан җыйганнар. Сугыш елларындагы бу открыткаларның күбесендә менә шундый шигырь юллары да язылган. Аларның максаты фронттагыларның да, тылда калганнарның да җиңүгә ышанычын арттыру була. Хәзер исә безнең бөтен тормыш менә шушында сыеп бетә. Открыткаларны телефон аша гына җибәрәбез. Нишлисең бит? Һәр заманның үз кие. Открыткалар гына түгел, күргәзмәдә Совет чорының башка истәлекләре дә бар. Бу уенчыклар күпләрнең шыршы астында торгандыр. Ә менә 1937 елгы календар 2021 елныкы белән тәңгәл килә. Елгыга менә шундый уенчыкларны тагайды, күрсәтәйдек. Аннан соң әле монда үзебез ясалган уенчыклар да бар. Ә менә бу пакетка Кыш бабай бүләкләр салып таратайды балаларга. Открыткаларда Совет иленең тарихын барлап була. Ширәм җирне күтәрү дисеңме, космоска очу яисә олимпиадамы, сурәтләрнең кайберләре бердән-бер нөсхәдә генә сакланган. Мне это очень нравится. Бик кызыклы экспонатлар, аларны белергә һәм сакларга кирәк. Я с удивлением. Алар искиткеч шундый котлау открыткалары булганын бүген генә белдем. Күргәзмә социаль көнкүреш музеенда 15 гыйнварга кадәр эшләячәк. Илгиз Шакуров, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Лениногорский районы Шыгыр авылында яшәүче пенсионер Анатолий Вакулюк мотоцикллардан зур коллекция туплаган. Белеме буенча механик, авылдашлары аңа кичкенәдән тимер җене кагылган дип шаярта. 50 ел дәвамында нинди генә модельләр алып кайтмый ул. Кайберләре пенсионерның үзеннән дә өлкәнрәк, үзенчәлекле коллекционерны һәм аның мотоциклларын Филүзә Хәмидуллина күреп кайтты. Провод иске тракторныкы шундый проводлар кабинада булды. Бу 1948 елгы немец мотоциклы, аларны берничә дәнәдә генә чыгарганнар. Шуңа да бу тимер атлар кыйммәтле санала. Россиядә дә алар берничә генә ди Анатолий Вакулюк. 10 ел элек бу мотоциклны ул Оренбургтан ташландык хәлдә алып кайта. Запчастьлар бик авыр табырга. Ну, теге знакомки булса, алар апкилеп бирәләр, әле алмаштыра, 90% запчасте үзенеке. Именно оригинал. Бу мотоцикл 40 елда. Кызыл төстәгесе Москва дип атала. Андыйларны хәзер Совет киноларында гына күрергә мөмкин. Мондый сирәк мотоцикллар биредә шактый. Бу мотоцикл Минский мотоциклетный завод выпускать икән. Монда особенность, техническая особенность восходящий амортизатор. Бу үзеңә эшли. Биредә нинди генә модельләр юк. Барлыгы 30дан артык мотоцикл. Мондый бай коллекцияны бөтен кеше дә җыя алмый ди безнең герой, чөнки кайбер мотоциклларны үз вакытында берничә дәнә генә чыгара торган булганнар. Тимер җене Анатолийга бала чактан ук кагылган. Минем велосипед булды. Мен егылдым велосипедта, кулсындым. Әти мотоцикл алмады, мопед та алмады. И мен әйттем, әти görү, мен үзем шлем да алам. Сүзендә тора 13 яшендә беренче Минск мотоциклын ала, соңрак Венгер Паннониясе, Ява, Урал, шулай итеп коллекция тупларга тотына. Анатолий Вакулюк гомере буе механик булып эшли. Үз заманда бар да сыйфатлы иде дип Совет чорын сагынып яши. Нинди мотоцикл, аны мотороль. Мотороль 62 года. Үзенең тәгәрмәш. Ишек алдында Победа, Чайка, Волга машиналары да тора. Урын җитми башлагач, күршедәге гаражларны сатып алган. Мин яратам вот тышта эшләргә. Теге мастерскойда түгел, тышта. Минем вот монда эстакада, тегендә. Үзем варить итәм. Удовольствие получаю не это, то, что законченность заработал. Теге шли, селкенә, шли, дрелдею. Ни гаҗәп, урамда 20 градус салкын булса да 70 еллык мотоцикллар кабына. Хәзер барысын бер түбә астына җыеп, зур күргәзмә оештырырга хыяллана ул.
Леногорск районунан Филюза Хамидуллина, Эрик Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бәйрәм узды, чыршылары қалды. Оларны қоя қуярға 11 ғинвардан Қозан белән Яршалыда махсус урынга илтеп тапшырырга мөмкин. Қозанның Җиңү проспекты 141 йорт адресы буенча урнашкан Сәүдә үзәге бульварында кызыл сары тартмалар булыр. Гадел Куту урамы 160 йорт янында яшел төстәге контейнерлар торачак. Яршалыда КАМАЗ заводы янында автомобиль җыю урамы 29 йорт янында яшел контейнерлар куела. Тапшырыр алдыннан агачларны уенчыклардан чистартырга кирәк. Казанда җыелган чыршы наратлар ise фермага җибәрелә. Кем елгада тизрәк бәке тишеп, иң зур балыкны эләктерә. Моны Нурлат районында беренче тапкыр узган балык фестивалендә ачыкладылар. Анда 55 кеше катнаша. Кышкы балык тоту усталыгында гүзәл затлар да сынатмады. Иң яшь балыкчы Валерия Газизова нибары 9 яшь. Монда ул бабасы белән килгән. Хочу поймать вот такую рыбу. Я начала рыбачить 6 лет. Мы всегда едем на рыбалку. Погода супер, отдыхаем. Һава торышы да әйбәт, кәеф тә күтәренке. Сәламәт яшәү рәвеше алып барам. Көн сайын 8 сәгать һавада булырга тырышам. Киемнәр уңайлы булгач, балык тотырга да җиңел. Иң оста балыкчыларга бассейнга йөрү өчен абонемент һәм балык тоту җайламалары сатып алырга сертификат тапшырдылар. Җанатарлар балык шулпасы белән сыйланды. Әлеге фестиваль киләчәктә ел саен үтәчәк. КАМАЗ Мастер Дакарда беренчелекне саклап бара. Сугуд Гарабстанында Дакар ралли марафонының бүген 5-нче этабы тамамланды. Катнашучылар 456 километрлы махсус участокта узыштылар. Оештыручылар алдан вәгъдә иткәнчә бүген трасса бик үзгәрүчән. Участокларның төрлелеге белән аерылып торды. Тузанлы юллары да, тау ташлары да, чокыр-чакырлары да бар иде. Есть начал работать, немного с темпом тоже не получилось сегодня. Biz теләгән тизлектә бара алмадык, чөнки бик тузанлы юл күренмәй, җитмәсә тигез участокларда җиңел автомобильләр узып китә. Зур тизлек җыярга мөмкинлек булмый. Шулай итеп шактый вакытны югалтты. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Уңышлар сезгә. Исәнмесез, чыгарылышның спонсоры Акбарс гамәви акционерлык җәмгыяте. Яхшырак яшәгез. Что значит жить лучше? Превращать мечту в цель. Находить вдохновение для достижения этой цели. И знать, что каждая сегодняшняя мечта действительно может исполниться завтра. Акбарсбанк поможет рефинансировать невыгодную ипотеку, а также получить кредиты на ремонт по ипотечной ставке. Акбарсбанк. Живите лучше. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда иртәдән кичкә кадәр ак кар явып торачак. Республикабызда циклон тәэсирендә кайбер районнарда явым-төшемнәр көтелә, температура үзгәрми диярлек. Төн якын чыгышта 10 градус суык. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә кар явып торачак. Көн буе болытлы һава саклана. Киләсе атнадан температура кинәт түбәнәя. Төнге сәгатьләрдә урыны белән -25 градуска җитә дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта иртән бераз кар явып үтсә, көндез явым-төшемнәр юк диярлек. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәледә болытлы һава, җилкен батыштан уртача тизлектә исә. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта һава шартлары үзгәрә, температура 10 градус. Кояш югында айда яктырта, ләкин күңелне генә җылытмый ди халык әйтемнәрендә. Казанда кар явачак, 5 градуска кадәр суык. Көньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 91%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Исән мин булыгыз.